Исәнмесез, хөрмәтле милләттәшләр. Очрашу урыны Казан тапшыруында бүген кунакта Россиянең атказанган Татарстанның халык артисты Мирсәет абый Сөнгатуллин. Күптән түгел генә ул Киров өлкәсендә булып, анда үткәрелгән бик матур конкурста катнашты. Бу татар кызы Нәни Энҗеләр конкурсы. Ул милләттәшләребезгә кунакка барып, бәйрәмнәренә тагын да ям истәп кайтты. Исәнмесез, Мирсәет абый? Исәнмесез. Киров өлкәсендә менә шушы конкурсны күреп, карап, үзегездә шунда катнашып, нинди уй-хисләр белән кайттыгыз? Ничек каршы алдылар? Шулар хакында сөйләгез әле. Күптән түгел генә без шушы Киров өлкәсендәге Вятский Поляны шәһәрендә булып кайттык. Анда безнең татарларның гореф-гадәтләрен, ничек матур итеп сөйләшкәннәрен, ничек үзләре безне каршы алганнарын бөтенесендә үзебез күзебез белән күреп кайттык. Һәм без килгәндә инде менә шушы Родина дом культурасы янына Шәмсия ханым безне андагы менә шушы Ак калфак оешмасының җитәкчесе каршы алып алырга безне кертеп торадыр. Һәм без инде анарсын кереп, шунда урнашып, яхшы гына итеп шулай баштан бер уннарда алар үзләренең булган менә шушы балалар темасын сөйләштеләр инде. Балалар темасы ничек балаларны тәрбияләргә, ничек аларга белем бирергә, ничек үзебезнең телебезне оныттырмаска, шул фикердә бик күп кенә сөйләделәр. Мирсәет абый, менә ул сөйләү бер нәрсә бит. Чынлыкта тормышта икенче төрле бик матур сөйләгәннәр. Әйме, гореф-гадәтләребезне саклыйк дип, менә шу бәйрәмнәрне саклыйк дип. Чынлыкта менә шушы татар кызы Нәни Энҗеләр дигән конкурста, менә бу балалар конкурсы. Ул ничек чагылыш табасың? Татарча сөйләшәләрме балалар? Анда татарча сөйләшү бик матур телдә сөйләшәләр. Ул бала-чагалар шундый, аларны кызык тыңлап торырга, әзер үзләренең көйләүләре бар, шулай сөйләгәндә инде матур гына итеп. Һәм менә сәхнәдән караганда алар шундый үзебезнең теге милли киемнәрдә шундый матур итеп сөйләүләре, шигырь сөйләүләре, җырлыйлармы, чиста матур итеп сөйләүләре шундый бик күңелгә шат булды, бик яхшы булды инде. Һәм үзебезгә рәхмәт әйттек, чын күңелдән, һәм үзебезнең җырларны да башкардык, менә үзебезнең милли көйләрне. Нинди җырлар алып барган идегез? Безнең анда халык җырлары инде, әлбәттә, халык җырларын бик яраталар, үзләре дә кушылып җырладылар безгә. Һәм биеделәр дә шунда яхшы итеп матур итеп инде. Спектакль куйдылар алар. Кирәк кенә матур гына шундый. Ул спектакль шул балалар турында бара. Ничек менә балаларны тәрбияләгәннәр. Бу спектакльдә караганда ул менә актыкка кадәр җыламасалар да актыкта җылый башладылар инде кеше. Бөтен анда җыламаган кеше калмады. Чөнки аның эштәлеге шундый, балалар менә китә шәһәргә, әти-әнисе авылда кала, әти-әнисенең хәлен дә белмиләр кайтып. Инде менә ахыр чиктә бик авыр хәлдә калганда аларны чакыралар һәм алай чакырып кайткач та әле бик теге үзләренчә шундый кырыс кына сөйләшеп, менә нәрсә безне чакырттыгыз, нәрсә булды дип шулай килеп кереп, шулай инде нитеп аннан буларның әти-әниләрен инде булар авыр хәлдә калгач алып китәләр шәһәргә. Әнисен бүлделәр бер балага, әтисен бүлделәр икенче балага. Шулай итеп алар сөйләшә дә алмыйбыз, ничек жата икән дип берсе шулай уйланган чакларын күрсәтеп шулай нигә инде безгә. Күптә тормый, аннан ничектер кызы телефонны алып кемдер шалтырата да инде, әйтә менә әти китте имештер. Әтисе үлгән инде. Кызым, нәрсә булды? Ниме? Атаңмы? Үлдем инде атаң. Тегеләй була диде. Миңа да вакыт дип караватка ята да үлеп китә инде шулай ук. Һәм кыз анасын инде әни гафу ит, тегеләй була. Ну менә шушы минем спектакльне эшләүчеләр, уйнаучылар дип әйтик инде. Алар художество самоисты дип атала инде, үзләре үзешчәннәр инде булар. Үзләре шунда яшәүчеләр. Аннан инде сәгать 2дә инде менә шушы безнең шушы нәрсә башланды инде, шушы конкурсның ниләре. Шәмсия ханым бик оештырган матур гына. Депутат булган Рамил әфәнде бар, бик үзем барып миңа кутладым. Рәхмәт, менә шулай матур итеп эшләвегезгә дип. Ул менә шушы балалар конкурсын оештыруда булышкан инде. Менә андый чараларны оештырырга шушындый үзебезнең татарҗанлы эшмәкәрләребез булуы бик әйбәт бит әле. Бик миңа үземдә аны әйттеләр, Сабан туйда да булыша дип, һәм башка мероприятиеләрдә барсында да булыша дип әйттеләр. Анарга чыннан да зур рәхмәт.
шундый безнең татар җанлы милләтләр булуы үземә дә бик теге ни Күңелгә хуш күңелгә килә. хиш килә. Андагы татарларга шулай ук анда инде тагын да аларга хуш килә инде ул андый нәрсәләр. Менә шул бергә берләшеп, менә шушлай матур итеп яшәгәндә, әлбәттә татар Иә. халкы үзенең телен дә саклап калалар, гореф-гадәтләрен дә саклап калалар. И шуннан соң тагын чәйгә утырдык, чәй эчәргә утырганда, анда безнең һәрбер ризык татарча эшләнгән. Анда эчпичмаклар, бәлеш, анда пироглар, менә бөтенсе татар шәһәрләшкәннәр, эшләгәннәр. Милли ризыкларыбыз бар. Милли ризыклар барсында эшләгәннәр, шундый тәмле итеп, матур итеп, бик күңелле булды. Анда бик зур рәхмәт. Менә шул Киров өлкәсендә Вятка Поляна шәһәрендә дә безнең татарларыбыз, Аллага шөкер, матур итеп яшиләр һәм алга табан да матур итеп яшәрләр дип уйлыйм, Алла берсе. Амин, шулай булсын Иә. инде. Мирсәет абый, менә үзегез барып кайткан шушы матур чарадан, сәфәрдән соң безгә килеп, алар хакында сөйләвегез өчен бик зур рәхмәт сезгә. Дөресен генә әйткәндә, шушы чарада үзем дә катнашкан кебек булдым. Бик матур чаралар һәм без инде Киров өлкәсендә яшәүче милләттәшләребезгә алга таба да уңышлар теләп калабыз. Сәламнарыбызны юллыйбыз. Шулай бит кабат-кабатта матур чараларны үткәрергә язсын. Бергәләп. Бергәләп. Сезгә дә шулай рәхмәт. Мине чакырганыгыз өчен. Хөрмәтле милләттәшләр, сез очрашу урыны Казан тапшыруын карадыгыз. Бүген бездә кунакта Россиянең атказанган Татарстанның халык артисты Мирсәет абый Сөнгатуллин иде. Әңгәмәне Энҗе Шәһиддинова алып барды. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз.